إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Барлык галемнәрне юктан бар кылып яратып, безгә шушы дөнья мәдрәсәсендә дөрес итеп яшәү өчен изге Коръан Кәримне бүләк итеп бирүче Аллаһ хак субхана ва тааләгә барча мактау һәм дә саналарыбыз, шөкерләребез булса иде. Шулай ук Аллаһ тааләнең хак ишесе сөйле пәйгамбәре Мөхәммәд галәйһиссәламгә күңел төрләп чыккан салават шәрифләребез иреште. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху. Аллаһ тааләнең рәхмәте, Аллаһ тааләнең сәламе иң мөһиме безләрне хидиятка күндерүе булсае. Бүгенге көндә шушындай сүзләрне күп кешеләрдән ишетергә туры килә безгә. Минем гунахым юк диләр. Астагфируллаһи тауба ва тубу илейхи. Аллаһ тааләдән курыкмыйча, минем гунахым юк дип шушы сүзне сөйләргә ничек алар җөрәт итәләр? Мәгълүм булганча, бу кешеләргә мөрәҗәгатьм шул. Бер гунахсыз безнең Аллаһ субхана ва тааля газза ва җал. Шуңа күрә без намаз укканда да башыбызны сәҗдәгә куйган вакытта Субхана бия агла дип, Субхана раби агла дип, син барлык кимчиликтән паксың дибез. Бу бит кемдә кем әйтә икән, бүген минем гунахым юк дип курыкмыйча, үзен Аллаһ белән бер рәттән тиңдәш кылды дигән сүз. Ә без беләбез, кемдә кем Аллаһ Тәгаләгә нәрсәне кемне дә булса Аллаһ Тәгалә тиңдәш кылса, Аллаһ Субхана Тәгалә Мәйдә сүрәсендә әйтә, бу кешегә җәннәт харам булды ди. Аузу биллаһ. Бу кеше ширк кылган мисалында була. Әгәр дә гунахым юк дип әйтсә, һәм тәүбә итмәсә бу эшеннән, сүзеннән, бу Аллаһ белән үзен тиңдәш кылган була. Белгәнебезчә, Аллаһ Раббыбыз Газза ва Джал барлык кимчелекләрдән пак. Ул гына гунахсыз. Без гунахлы. Сезгә мөрәҗәгатьм шул, бу сүздән тиз арада тәүбә итегез. Бәлки сез менә бу сүзне белмичә җахиллек белән наданлык белән әйтәсездер. Инде менә бу видео язмадан соң уйларсыз, бу сүзне әйтүдән сакланырсыз дип өметләнәбез. Иң әүвәл шуны аңларга тиеш, мөхтәрәм җәмәгать мөслимин, дин кардәшләрем. Гунахлы булу өчен бары тик намаз гыйбадәтен үтәмәү җитә. Ә без белгәнебезчә, намаз гыйбадәте ислам динендә иман китергәннән соң икенче урында тора. Кем дә кем намазны укымаса, намаз гыйбадәт үтәмәсә, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, хәдис шәрифендә әйткәнчә, ул кешенең иманы юк ди. Аузу биллаһ. Намаз укып та зәкәт садакасын түләмәгән кешенең намазы юк ди. Менә минем гунахым юк дип йөргән кешеләр бу хәдис шәрифтән аңларсыз дип уйлыйм. Димәк, намазы юкның иманы юк, зәкәтне түләмәгән, садакасын түләмәгән намазы юк икән, Аллаһ сакласын һәр барчабызны. Шуны аңлашыла ки, намаз гыйбадәт үтәмәде икән син, Аллаһ каршында син улуг, ягъни фасик, гунах иясе булып саласың. Хәтта бердән фикер элекке салиха сәләф чорында сахабаларның фикере буенча намаз укымаган кеше мөселман дип санамаганнар. Һәм дә хакыйкатьтә дә исә пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хәдисе бар.
Мән ләм юсалли фәхуа кәфир. Намаз белән, мөселман белән кәфирнең арасын намаз аера дигәннәр. Саламу алейкум, рахматуллахи ва баракатху. Акулу каули хаза, вастагфируллахи ли ва лакум.